Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Вакансияләр бар. Чаллыда эшсезлек буенча вазгыять тотрыклы төсмер ала. Даруханәләрдә кирәкле медикаментлар юк. Ничек дәваланырга? Шәһәр башлыгы дарулар белән тәэмин итү проблемасы турында комментарий бирде. Пандус юк, димәк, һавада ирек тә юк. Беренче төркем инвалиды үз фатирында тоткында яшәргә мәҗбүр. Татарстанда яшәүче 61 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очрагы теркәлмәде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 17 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән ауруның барлыгы 9366 очрагы теркәлде. Аларның 8223 терелгән, 49 узган тәүлектә. Чаллыда эшсезлек буенча вазгыять тотрыклы төсмер ала. Хәзер шәһәрдә 8600 эшсез кеше исәпләнә. Алар эш эзләүдә ярдәм сорап кадрлар хезмәтенә мөрәҗәгать итә ала. Белгечләре нинди вакансияләр тәкъдим итә һәм алар белән кайда танышырга була? Бу хакта алдагы материалда. Хезмәт базарында хәл тотрыклана башланды. Эшсезлек иң югары ноктага җиткән чор белән чагыштырганда аларның саны 3700 кешегә кимегән. Соңгы айда түләнгән пособиелар күләме 93 миллион сумны тәшкил итә. Бу август белән чагыштырганда 23 миллион сумга кимрәк. В период с 1 сентября 2020 года трудоустроено более 1800 граждан, обратившихся в Центр занятости за содействием в поиске подходящей работы. Центр занятости предлагает вакансии для постоянного трудоустройства, а также организует общественные работы. Чаллылар өчен слесарь, машина йөртүче, пешекче, табиб, укытучы, логист, менеджер һәм башка күп төрле һөнәрләр тәкъдим ителә. Һәркем үзе теләгән белгечлек буенча һөнәр сайлый ала. Быел 400-дән артык эшсез граждан төрле юнәлешләр буенча бушлай укулар узган. Менеджер эшмәкәр иң популяр программаларның берсе булган. Аның буенча укыган 6 шәһәрдәшебез үз эшен ачкан. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Дәваланыр өчен даруханәләрдә дарулар юк. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә көн саен чаллылардан дистәләгән шалтыратулар килә. Аларның сүзләренә караганда, эпидемиологик хәл белән бәйле рәвештә даруханәләрдә медикаментлары җитми. Моны шәһәр халкы гына түгел, шәһәр башлыгы үзе дә таный. Безнең төшерү төркеме шәхси һәм дәүләт даруханәләрендә булып, яңалыкларны караучы шәһәрдәшләребез җибәргән исемлек буенча даруларның булу-булмавын тикшерде. Тулырак алдагы материалда. Шәһәрдәшләребез сүзләренә караганда, даруханәләрдә цитрифиакцион, орбидол, азитромицин, кликсан кебек дару препаратлары һәм Д-С витаминнары юк. Цефтриаксон. Есть у вас такие в наличии? Все вопросы к пресс-секретарю. Ну, зачем? Я же как обычный покупатель, я хочу уточнить, есть ли такие у вас лекарства. Ага. Орбидол. Тоже нет. Так. Аналог орбидола арпифлю есть. Угу. А азитромицин? Есть. Угу. Кликсан? Нету. А витамины Д и С? Нет. Витамин С есть. Витамин С есть. Бирде сатуда безнең исемлектәге даруларның яртысы гына бар иде. Шулай ук без шәһәрнең шәхси даруханәләренең берсенә дә кирдек. Анда хәле яхшырак, 6 кирәкле даруның сатуда 4-се бар иде. Ну, поставщиков не бывает, да? Угу. А так, в принципе, их можно у вас найти? Можно, да? Ага. А на противовирусный спрос вырос или все-таки нет? Вирусный вырос, да? Дарулар җитешмәү һәм булмау сәбәбен шәһәр хакимиятендәге иртәнге киңәшмәдә дә күтәрделәр. Кайбер даруханәләрдә кирәкле дарулар җитешмәү буенча күрсәтүләр бар дип билгеләп үтте шәһәр мэры Наил Мәхдиев. В части финансирования, приобретения лекарств – это вопросы республики. Но давайте на республику выходить. Поэтому в данном случае по каждому факту нужно бить все колокола, не стесняться. Мы все не в бирюльке играем, поэтому в данном случае нужно вышестоящих руководителей, которые занимаются поставкой лекарственных препаратов из республики в город, теребить. Дарулар җитмәү, аларга сорауның 15 тапкырга артуы һәм 2020 елның җәеннән мәҗбүри булган маркировкалар системасында үзлекләр булу белән бәйле. Төбәкләр бу яңалыкка техник яктан әзер түгел. Хәзер даруханәләргә янәдән даруларны маркировкасы сатарга рөхсәт иттеләр һәм белгечләр сүзләренчә тиздән хәле яхшырырга тиеш. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Пандус булмауы иректен һәм һавадан мәхрүм итә. Шолутовының кайнар элемтәсенә шулай ук битараф булмаганы шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Беренче төркем инвалид үз фатирында бикләнеп яшәргә мәҗбүр. Чөнки 30-13 йортында пандусы юк, тулырак һавага таба. Подъездлардагы баскычлар физик мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарга кыенлыклар тудыра. Гадәттә бу проблема пандус ярдәмендә хәл ителә. Тик шулай да 30-13 йортның беренче катында яшәүче инвалид үз өендә бер кая да чыга алмыйча бикләнеп ятарга мәҗбүр. Бирдә яшәүчеләр инде башкарма комитетка да мөрәҗәгать юллаган. Әмма шулай да уңайлы мөхит барлыкка килмәгән. Мәсьәләне хәл итүдә ярдәм сорап безнең кайнар элемтәгә инвалид шәһәрдәшнең күршесе мөрәҗәгать итте. Здесь живет на первом этаже дедушка, инвалид первой группы. Бабушка не может его спустить на коляске на улицу. Они письмо куда-то посылали. Уже полгода длится, это ерунда. Шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать итү нәтиҗә китермәде, чөнки пирдә пандус ясап булмаячак дигән хат килде. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре буенча баскычның киңлеге пандус белән бергә 90 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Это же безопасность, это лестничный марш, это является еще эвакуационным выходом. В случае пожара люди как будут эвакуироваться, не дай бог, кто оступится об этот, запнется, пандус упадет и коллапс, грубо говоря. Уңайлы мөхит турындагы закон подъездларда пандуслар урнаштыруны таләп итә. Әмма идарәче компанияда хәбәр итүләренчә, 30-13 йортта хәтта айрым пандусны куюга да техник яктан яраклаштырылмаган. Беренче төркем инвалидка урамга чыгу өчен бердән-бер мөмкинлек битараф булмаган кешеләрнең ярдәмен көтеп тору булып чыга. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шоуларны интернетта фото конкурска кушылырга чакыралар. Чара 17 ноябрьдән 15 декабрьгә кадәр үткәрелә. Биредә шоулар һәм шәһәр кунаклары фотокамералар объективы аша паркларга һәм скверларга карата уңай мөнәсәбәтләрен белдерә ала. Конкурсның шартлары: фотографияләре Чаллы шәһәре паркларында һәм скверларында ясалырга тиеш. Аларга комментарийлар булу мәҗбүри. Фотосурәтләр катнашучының Instagram битендә урнаштырыла. Собачка Чаллы парк аккаунты һәм Чаллы паркы хэштеги белән билгеләнә. Лауреатлар һәм җиңүчеләр 2020 елның 18 декабрендә игълан ителәчәк. Алар һәр номинация буенча партнерлардан призлар белән бүләкләнәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75.